Тапшыруны дәвам итәбез. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен зур Ширекли авылында туып үскән Камил Шәүкәт улы Абуняев каршылый. Аны чын күңелдән гомер тантанасы белән әнисе Рауза апа, яраткан тормыш иптәше Наилә, уллары Рамил, Али, кызы Мәдинә, килене Юлия, кияве Рөстәм, оныклары Ясмина һәм Камила котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз һәм яраткан кешебез 1971 елның 9 сентябрь көнне зур Ширекли авылында якты дөньяга аваз сала. Ул кечкенәдән үк йомшак күңелле һәм ягымлы бала булып үсә. Мәктәпне тәмамлап, уңышлы килеш Ульяновск шәһәренең медицина көллиятендә теш табибы, техника һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын башлап җибәрә. 31 ел намуслы килеш, сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, Николаевка үзәк район больницасында эшли. Олы дәрәҗәле белгеч, хөрмәтле хезмәттәш һәм киң йөрәкле табиб булганга аны барчасы да яратып хөрмәт иттеләр. Без дә шуңа аның белән горурланып яшибез. Алма алмагачтан ерак төшми диләр. Шуңа күрә без уллары да, әтиебез сайлаган юлдан атлап, аның сыман теш табиблары булырга тырыштык. 28 ел элек Аллаһы Тәгалә әмре буенча ул яраткан әниебезне очратып, матур гаиләләрен кырганнар. Аларның мәхәббәт җимешләре булып 2 уллары һәм 1 кызлары туган. Яраткан хәләл җифетем, кадерле әтиебез, бабакаебыз, бик тырыш, олы йөрәкле һәм бик аралашучан кешебез ул. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши. Туган көнең белән, кадерле ирем, сиңа нык сәламәтлек һәм зур уңышлар телим. Барлык максат-ниятләреңне, хыялларыңны тормышка ашыра ал. Ә мин һәр вакыт янәшәңдә булам. Синең ярдәмең һәм илһамың булачакмын. Һәр көнең уңышлы һәм истә калырлык, шатлыклы һәм якты вакыйгалар белән генә булуын телим. Без икәү бергә гомер буе кулны кулга тотып бу тормыш юлын атлап киләбез. Ләкин киләчәктә дә шулай ук бергә картаерга Ходай Тәгалә насыйп итсен. Тормышыңның иң ямьле чагы 50 яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Кадерлебез, сине чын күңелдән бәйрәмең белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, мул тормыш, чиксез бәхет телибез. Синең яныңда һәр вакыт үзеңне хөрмәт итүче якыннарың, туганнарың, тугры дусларың булсын. Тырыш, сабыр холыклы, ярдәмчел син, мәрхәмәтле, исемең дә Камил синең. Бүгенге шат, көләч елмаюың синең йөзеңнән бер вакытта да качмасын. Сәламәт бул, тәүфыйклы бул, бәхетле бул. Әтиебез, без бәхетле җирдә син барга. Безгә минем улым, минем кызым дип әйтүеңә горурланабыз. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек һәм бүген дә син безнең бөтен эштә дә киңәшчебез, ышанычыбыз, терәгебез. Кияү киленнәрен дә син үз бала диеп якын күрәсең. Рәхмәт сиңа, кадерлебез. Оныкларың өчен дә син бик яраткан бабай буласың. Алар синең белән горурлана. Кадерлебез, озак яшә безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын. Аның янында безне каршы алыр өчен исән-иминсез булыгыз. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы матур сүзләрнең дә иң җылысын килә әйтәсе. Шәчләреңне тиш албасса да, күңелең көр, һаман яшь әле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми, яшә әле. Менә тагын 1 ел үтеп бара, якынайтып гомер көзләрен. Тыныч көзләр килсен әти, котлы булсын туган көннәрең. Хөрмәтле Камил Шәүкәтович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Кеше әти, мәң дәрья
Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз